Assalamu alaikum muhtaram gaziz kardeşler. Hayırlı kün, hürmetli Munçali halkı, tuğanlar, dostlar hem konakka kaytkan avuldaşlar, isenmisiz? Bugün biz gajayip boy tarixi bulgan, tanılgan hem көркем şəxslər birgən Munçali avulunda. Onun güzel tabiatı, көңелгә yakın, qonaqçıl halkı, mişərləri var. Mişər halkı hər vaqt xizmət сөйшән, dinli, ulu kişini ulu итә, әти-әнисен кадерле, әби babasının tarixin, şəcerəsin, ғұриф adətlərin unutmay торган халык ул. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Биредә туып үскән, республикабызда гына түгел, чит төбәкләрдә дә танылу алган шәхесләр бик күп. Munçali авылы дөньяга 2 герой биргән авылда бит әле ул. Советлар Союзы герое Нурулла Фазлаев һәм социалистик хезмәт герое Абдулла Сабирҗановлар да нәкъ менә шушы җирлектән чыккан. Татарстанның атказанган укытучысы Махруй Якупова, галим, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, филология фәннәре докторы Нурмөхәммәд Хисамов, Россия Федерациясының атказанган юристы, Татарстан Республикасының элеккеге прокуроры, соңыннан Конституция суды рәисе Сәйфихан Нәфиевлар да шушы җирдән чыккан шәхесләр. Артистлардан соңласак Венера Шарипова, Алсу Гайнуллина, Алсу Әбелханова, шагыйрь Рамис Әймәтне дә шушы җирлек биргән безнең халкыбызга. Чыннан да миләүшә саный башласак, алар бик күп. Ә менә үзе монда туып үсмәсә дә, мәртәбәле шәхес, бөек татар драматургы, публицист, җәмәгать эшлеклесе, Татарстанның халык язучысы, Татарстан һәм Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты булган мәрхүм Туфан Абдулла улы Миңнуллинның да Munçaliga катнашы бар һәм кичкенә түгел. Туфан абыйның әлбәттә легендага әверелгән вакыйгасын беләсез инде, аны сөйләп тә торасы юк. Шушы мәктәпкә кергәч, заманында ул бит инде бик иске булган, аягы түбәнигә төшеп киткәннән соң, ул Munçалидә 2 катлы мәктәп салырга булышкан. Әлеге мәктәп барлык замана таләпләренә дә җавап бирә. Шушы мәктәптә Шәрәф мөдәррис, Зәки Нури укыган. Заманында шагыйрь Роберт Ракипов та нәкъ менә шушы авыл мәктәбендә директор булып эшләгән. Бүгенге көннең яшь шагыйрь Рамис Әймәт та анда белем алган. Зур академик безнең укытучыбыз Нурмөхәммәд абый Хисамов һәм инде Сәйфихан Нәфиевлар барысы да менә шушы Munçali мәктәбендә укып чыгып татар халкына хезмәт итүче билгеле шәхесләр. Булар турында сүзләребезне без әле дәвам итәрбез. Шушы олы изге эшне башлар алдыннан әйдәгез җәмәгать мәрхүм булган Туфан ага Миңнуллин рухына һәм башка әрвахлар рухына бер дуга укып алыйк. Аның рухы шат һәм урынлы җумакта булсын. Дуга уку өчен сүзне Чүпрәле Җәмик мәчете имамы Гомәр хәзрәт Ракиповка бирәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله محمد صلى الله محمد الحمد لله رب العالمين لمة الإيمان الحمد لله رب العالمين لمة الإسلام الحمد لله رب العالمين لمة القرآن رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرية ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي والمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا اللهم ادخلنا الجنة اللهم اجرني من النار اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار فتنة المحيا والممات وشر المسيح الدجال يا رب Allahu Teala. Tufan abinin ruhuna eriştirip, ruhunu şad kılıp ya Rabbi Allahu Teala onun cennetlerde kılsan idi. Yüz rahmetinden taşlamasan idi. Rabbena atina fil dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabınnar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Allah Teala'nın ismi tilgə alınğan məclis hər vaxtda da xeyirli bulur degan fikir var. Bizning bugungi məclisimizdə nəb şuşunday özünün xeyirli maqsadlarına erişib, müqəddəs maqsadlarına erişirgə nasib bulsun. Bik zor rəhmət sizgə. Əlbəttə indi Tufan abıyını Munçali avuldaşlar özlərinin tuğanı kimi qabul etələr idi. Bulğana da tөгül 2008 yılda eng birinci taqır Munçalidə avul bəyramida Tufan Abdullah oğlu Miңнуллинның ярдәме һәм xeyir fatihası белән башкарылган иде. Һәм әлеге бәйрәм ел сайын барлык якташларны, авылдашларны үзенә җыеп үткәрелеп килде. Исән чакта Туфан ага һәр ел сайын бәйрәмгә кайтып, халык белән очрашып, аралашып, анда яшәүче халыкны яратып, хөрмәт итеп яшәде.
Шуңа да Мунчали халкы Чүпрәле кешеләре Туфан Абдулла улын тирән хөрмәт белән искә ала, аның үлемсез әсәрләрен сәхнәләштерә, искә алу кичәләре үткәрә. 2009 елның 14 маенда халык җыенының карары белән Туфан ага Миңнуллинга Мунчали авылының мактаулы гражданины дигән лаеклы исем бирелде. Чынлап та Илдар, менә без ел сайын шушы Мунчали авылына кунакка киләбез. Ә менә бу ел Туфан абый турында сөйләшәбез күбрәк. Моның сәбәбе нәрсәдә икән? Менә 2012 елда мәрхүмнең вафатыннан соң Мунчали авылының тарихи мәдәни мирасын саклап калуга зур өлеш керткән өчен халык соравы буенча мәктәп югарыда барельеф белән эшләнгән мемориаль такта ачылды. Чыннан да Туфан абыйны олылап, кемнәр генә бүгенге бәйрәмгә килмәгән. Муниципаль район җитәкчеләре дә, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары да, дин әһелләре дә, язучылар, артистлар, дуслары, якташлары һәм әлбәттә инде Туфан абыйның иң хөрмәт иткән кешеләр. Менә мөхтәрәм җәмәгать мәҗлесебезне дәвам итеп, килгән кунакларга сүз бирик. Чүпрәле муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Айрат Фиркат улы Заляловка сүз бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле якташлар, райондашлар, каткан кунаклар, безнең менә алып баручылар әйтеп үттеләр инде. Действительно, бу Мунчали көннәрен оештыруда безнең Туфан абыйның өлеше бик зур. Biz Туфан абыйга һәрвакыт рәхмәтлебез. Менә шул мәктәпне төзүдә дә ул Дәүләт Советы депутаты буларак иң беренчеләрдән булып, аны Дәүләт Советында керткән иде һәм менә шундый бик матур гына бина мәктәп калкып чыкты. Biz Туфан абыйга бик рәхмәтлебез. Ул һәрвакыт безгә театрлар алып кайта иде. Үзенең әсәрләре буенча безгә һәрбер авылларда театрлар үзләренең әсәрләрен күрсәттеләр. Без һәрвакыт Туфан абыйны искә алабыз, аның кичәләр оештырабыз. Монда әйтеп үттеләр инде. Ул да безнең районны үз итте, аеруча Мунчали авылын. Мин монда бер мисал гына китерер идем. Аны каршы алгач, алар менә Ирфан абый белән бергә кайта иделәр инде һәрвакыт. Райцентрда ресторанга кирип чәйләп алыйк дигәч, Туфан абый әйтә: "Айрат, адәле Мунчалига чигәле. Мин анда чип катык белә Мунчалиның кыртын авыз итмәклим. Давно сагынам шуны ашарга, шынырга күрә, менә ул үз итте Мунчали авылында, аның блюдоларында безнең халыкны да һәрвакыт яратып кайта иде. Һәм Туфан абый, сез безнең һәрвакыт безнең исебездә, һәрвакыт без сезнең белән сезне сагынып, искә алып яшәп ятабыз. Барысы өчен дә сезгә бик зур рәхмәт. Шушы китапка кергән мин язган Туфан дигән шигырь, шуны укып китәсем килә. Ике туфан күңелемдә яши. Берсе аның шагыйрь якташым, икенчесе исә гомере буе милләт өчен янган утташы. Яшь чакларын аның хәтерләмим. Шактый кеше идем мин аннан. Шунысын беләм, тирән акылы белән туфанлыгы йөрде гел алдан. Бит аның шушы сыйфатлары соң минутынача сакланды. Акыл, дәрте бер бөтен булып, бар гамәле илдә якланды. Заманында Баяз Исхакыйлар кайгырткан күп үзенең милләтен гел көрәштә булды, саклыйк диеп халкыбызның телен, кыйммәтен. Күпме бала укый үз телендә, ул салдырткан күпме мәктәптә. Йөрмәсә ул татар мәктәпләре инде күптән беткән булыр иде әлбәттә. Чакма ташның утлы ышкыннарын йөрәгендә җыеп йөрткәнгә, наданнарның кара йөзен борды киләчәккә, шанлы үткәнгә, үткәненә борылып карамаса, киләчәге юк бит халыкның, дия милли дулкыннарда аны алып батыр булып калыкты.
Her bir sözü anın ütken çakma. Kadaldı ul her şap ut bulup. Koy birevnen hatta tun yüreğin yolma baldı yolkun ut bulup. Var mı bizde hazır munday şahıs? Kim kütere milli edepni? Kim koygırta milli gururlukni? Çın hakiki milli sanatni. Tufan bulup ötte bargımırı. Tufan buldu her bir çırında. İrmeler tuzgıp kaldı hatta. Mengelikке gitken yolunda. Için çıkan Korluğan Bilençiye degan kitabımni alıp geldim. Bu yıl jubiley yılı bulğanga 3 disk çıkardım. Mine bunisi 60 muhabbet şiiri. Özüm okuyum сопровождение muziki. Bunısında 60 jırım toplangan. Hem bunısında balalar için yazılgan şiirlerim şulay bakmışlar. Özüm okuyup сопровождение muziki. İlmirga min rahmetli bulup her yıl sayın çakırganı, mine şu çorada katlaştırganı için bir zor rahmet. Biz indi nice yıllar birge, hatta kitapını yazganda da birge oturup yazdık biteni biz. Dikşirip. Mine sen ablalar. Bülek, bizine de rahmet. Mine bu kitap okutursun. Rahmet olsun. Mine Barelyev'tan Tufan abi bizge çından da yılmayıp hem sirligini aytıp sınavlı qaraş bilen tikelgen. Biz ise beyramimizde devam etip Şüpreli'nin kitaphanesinden kelgen muhterem kollektivga söz birəsimiz kele, çünkü Tufan abi kitap kişisiydi. Kitaptan başka bizning Tatar turmuşun göz aldına da getirip olmuş. Şuna göre sizge rahimetiga söz beremiz. Bek rahmet, hayırlı gün, hürmetli dostlar. Biz kitaphaneçiler rayonunda zor işler başkarabız. Hazır kitaphaneçiler bitinde halk arasında sahnege çıktık. Bek ilginç spektakler ko'rsatamiz. 30 filialning 17'si Tatar filiali. Bizning şaralar Tatar Juvash rus tilinde öte. Kurşak tiyatr işlep kele, türlü uyuşmalarda, sahnelerde şivishlar yasaymiz. Tufan Mingul'in ijatına kelgende türlü şaralar ötkərip turabız. Eserleri boyunca spektakler ko'rsatamiz, prezentatsiyalar, təqdiri etүү kişileri, edebi muzikal kişiler, ko'rgazmalar uyushtiramiz. Rayonning Oq qalpoq uyushmasi bo'lagi yetakchisi Gülfezir Filnafizome bizning kitapxona yetakchisi. Şuna göre Tatar halkının birinci garip gadetlerin iste tutup türlü beyramlar ötkərəmiz. Oğlagi, evim sandığı jilekli jey kuşaklarga, Tatar kiyimleri, qalpaqlar, jitikler şeyimiz hem başkalar başkara mene varsa da bizim ko'rgazmalar sizden karşınızda. Gelecekte planda elemiz emetning jubileyin ötkərəg ala birse, barıza sağlık, isenlik dilep, köngüllü ışraşular, köngüllü beyram itirge yazsın. Bek zor rahmet özünüzge. Özünüzge bek zor rahmet. Şыңапta Tufan abi yıl teatr kişisi, sanat kişisi hem bir kitap yaratuvchi şahıs idi. Munchali avuluning maktab binasına o'rnashgan maxsus bronza byust bilan ishlangan memorial taqta bu avulning gana tugul bütün Tatar alamining suyukli o'g'lina o'rilgan Tufan Mingullining ismin mangilashtirib esga tushirib turadi. Bu turda biriga kelgan har kim o'ylanadir mening o'ylavimcha. Bilgenimizce Tufan abi büyük Tatar dramaturgu teatr kişisi. Ул her vakit şunun bilen yanıp, kiyip yaşadı. Avul kişisi bulup kalgan ulu dramaturg özünün yüreği aşa ötkərip yazgan eserlerin, sahneleştirgen spektakllerin Tatar teatrlarında her vakit gürlep bardı. Bugünkü günde dalar sahne tuta. Ул bik yakın görgen, hem bik küp mahsus eserler yazıp bergen teatr elbette indi Respublikamızın yüzük koşuna öğrilgen Galeskar Kamal Teatrı. Lekin teatrga söz berganchi, әлеге o'rinda avtorlarin, mana bu Barelyevning avtorlarini aytib o'zirga tegishmiz, ham iğanachilarni da. Onun avtori skulptor Tatariston Respublikasining o'tkazilgan san'at ishliklisi Mahmud Matalib uli G'asimov. Memorial taqtani amalga qo'yish uchun moddiy yordam etgan javobliligi cheklangan Tattransgaz Qozon jamg'iyati yetakchisining iqtisod bo'yicha o'rinbosari Sho'layq Munchali qizi Venera Noil qizi Ahmatovaga bu savobli ishda bo'lishlik etgan har kimga tag'in bir martaba ulug' rahmatlarimizni yetkazamiz. Shunday iyilikli xizmatlari uchun ularga shundan da Allohning rahmati yog'sin. Amin şulay bulsun. Indi sizden huzurunuzga bugünkü şorada qatnaşuvchi Galeskar Kamal Teatrining yaratgan artistlarimizni chaqiramiz. Kamal Teatrining Fani Jihansha ham Rail Shamsuarovlar. Dilafruz remake. Rahmet yüzükler. Rahmet Milosha, rahmet İldar.
Чынлап та, хөрмәтле тамашачылар, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрын ул Туфан абый Миңнуллинның әсәрләреннән башка күз алдына да китереп булмый. Инде менә ничә дистә еллар буе аның әсәрләре тулы залларны җыя. Мин үзем фәнни җиһанша шушы театр өчен укып бетергәннән соң Туфан Миңнуллин безнең өчен Җан кисәккәем дигән музыкаль комедия язган иде. Менә 25 ел буена инде без әлеге спектакль белән бөтен Россияны гына түгел, чит илләргә дә чыгып, татарларга, анда яшәүче милләттәшләребезгә һәм чит ил кунакларына Шүрәленең, Тукай әкиятенең, татар сөйләменең яңгырашын, әһәңен ишеттергә насип булды. Аның өчен дә Туфан абыйга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шулай ук инде менә монда өлкән яшьтәгеләр хәтерлиләрдер. Диләфрүзгә 4 кияү спектакле. Марсель Хакимовы Сәлимҗанов куелышындагы шая, мут, шулай шәңгелдәтеп көлеп тора торган Наилә Гәрәев белән искә кереп калгандыр. Аның артыннан ияреп йөрүче 4 кияү бар иде. Кемнәр алар? Рауль Шәрәфиев, Ринат Таҗетдинов, Дилүс абыйлар, һәм инде Шәкүр ул мәңге яшь картаймый торган безнең Хәлим абый Җәләлов. Менә алардан соң бик күп буыннар алмашында. Диләфрүзгә 4 кияү спектакле һаман уйналды. Заманалар да үзгәрде, шуның белән бергә без яңадан аны үзгәртеп, яңаша куярга булдык. Ул хәзер Диләфрүз ремейк дип атала. Элекке заманда чыккан Азат хатын журналларын инде хәзер укучылар сирәгәйде, алар бөтенләй юк. Инде фермалар агрофермаларга әверелде. Менә бүгенге безнең Камал театрында бара торган әлеге спектакль нәкъ менә шушы агрофермалы авылга, Плейбойда Диләфрүзнең шәрәф ата сурәте басылып чыга да, җегетләр мәш кубып аның артыннан йөри башлыйлар. Беренчеләрдән булып инде Диләфрүз белән очрашырга дип Галим абый килә. Әрәмәлек, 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 таллар арасында карама, мәгънәсен карт карама дигәненең кайсы китаплардан карарга. Каралай, чакыруын чакырды да үзе күренми. Җитмәсәсе, белгән булсам, шортик белән майкадан гына киләдер идем. Әйткәч, ни өчен үз урынында түгел икән бу Диләфрүзә? Абау, кемдер килә бугай, Хашим әле. Мин алсу таңнар булсам, син зифа таллар булсаң. Мин алсу таңнар булсам, син зифа таллар булсаң. Таллар таңны аңлаган күк, сиремне аңлар булсаң. Таллар таңны аңлаган күк, сиремне аңлар булсаң. Сүнмәс сүрелмәс идем, ятка сөйдермәс идем. Сүнмәс сүрелмәс идем, ятка сөйдермәс идем. Бердәге хисләреңә җилләр тидермәс идем. Бердәге хисләреңә җилләр тидермәс идем. Сиремне беләсең киләме ди? Нинди серләр саклыйсың син күңелеңдә, Диләфрүз? Син минем сиремне белергә телисеңме? Мин яратам сине, менә минем сирем. Ләкин мин сиңа аны әйтергә куркам. Әллә минем хисләремне көлергәме исәбең? Синең белән очрашудан күпме качып йөрдем. Ә менә бүген барсы да хәл ителәчәк. Әгәр дә син минем сүзләремне тыңламыйча, адада шул фотларга төшеп, рисвай булып йөрергә уйлыйсың икән, мин сине күңелемнән умырып алачакмын. Әйе, я мин сине ул бозыклык оясыннан сөйрәп чыгарам, я күңелемнән сызам. Ниләр булыр? Килдем менә, көтәм хөкемеңне, Диләфрүз. Эй, әнем, нишәп торасың монда? Хәлим абый? Сез нишлисез монда? Минме? Менә, чыктым әле. Башыгызны Сафуада илтергә чыктыгыз. Әйе,
Әй, шул Галим абый, сез бик күп укыйсыз. Укыйм шул. Әйе, сезгә бик җиңелдер Галим абый. Әйе. Әйтегез әле миңа зинһар өчен. Галим абый, сез укыган кеше бит инде. Нәрсә ул мәхәббәт? Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә. Һәрбер йөрәк аны яңарта, тиле яшьлек ярты гомерен бирә, аны хисе белән янарга. Әнә мәхәббәт ул иске нәрсә. Менә ул хакта татар халык дастаннары, мәкалләре бер төрле әйтә. Ә менә татар халык мәкалләре бөтенләй башкача ачып бирә. Сөйгәнең су анасы булса, су төбеннән менмәссең. Менә баканың да сөйгәне була. Гыйшыксыз кеше, кыйшыксыз кеше дигән. Ә мин яратканы, бетсен малың, чыксын җаның, 15 яшьлек кыз белән. Әйбәт. Галим абый, менә сез шуларда укымышлы кеше бит. Бик күп беләсез, ә нигә сез өйләнми йөрисез, ә? Ат тоз дип картайыр, егет кыз дип картайыр дип әйтүләре бар бит, ә? Энем, ярар күп белсәң тиз картаерсың. Син нәрсә монда озакка дип торырга килдеңме әллә? О, булам әле, булам. Кара әле, әгәр дә берәрсе сорый калса, мин су төбендә, су буенда булам, яме? Яхшы аңладым. Мин сезне чакырырмын. Ярар, мин киттем. Хуш. Барыгыз, бар. Кемне саглап йөри икән бу картлаш? Бетте, рәхмәт. Раис Шәмсуаров, Фәни Җиһанша. Исәнмесез балалар. Бүген нигә бик монда җыелыштыгыз? Бездән нинди бәйрәм соң бүген? Безнең Туфан абый Нуринны искә алу кичәсенә җыелды. Ә кем соң ул Туфан абыебыз? Ул язучы. Ул депутат та булган әле. Ул Мунчали авылының иң хөрмәтле кешесе иде. Безнең мәктәпне төзүдән Туфан абый да башлап бирде бит. Берничә ел элек Сабан туена киткән, Нихәл энекәр дип кул биргән әле. Аннан соң карамыйгасына елмаеп, ягызда бергәләп фотога төшеп, без бит авылнайлары дип безнең белән фоточкада төшкән иде. Әйе шул балалар, ярата иде ул авыл балаларын. Ул беләсегез килсә, авылның аббаларын ярата иде. Мишәрләрне дә ярата иде шул. Әйе балалар, мишәрләрне Туфан абыебыз бик тә ярата иде ул. Аның үзенең зур бакчасы, бакчасында тракторы булган. Ул шул тракторы белән бакчасына тирес ташыган. Беләсегез килсә, аның шул бакчасында зур шалашы булган ди. Вот это да! Ул безгә шунда шигырьләр яза иде. Бик дөрес балалар. Балалар, ә сез беләсез микән? Менә шу җырны тыңлап карагыз әле. Бик күп нәрсәләр беләсез. Балалар, ә Туфан абыебыз бу җыр белән нәрсә әйтергә теләгәнсең икән? Дөньяга килгән һәр кеше дөрес яшәргә тиеш дигәннәр. Ай, молодец! Сездән әле менә дигән кешеләр килеп чыгачак. Менә син аны үзеп чыккач, кем булырга телисең? Мин Туфан абый кебек депутат булам. Ә мин Флора апа кебек шагыйрә булам. Ә мин Түбән Новгород шәһәрендәге якташлар кебек бизнесмен булам. Во! Кыскасы, Туфан абыйдан калышмаска булдык. Рәхмәт балалар, бик дөрес фикерлисез. Киләчәктә сезгә уңышлар телим. Ай рәхмәт. Менә Туфан абыйның бөтен биографиясын сөйләп бирделәр. Бакчасына барып күргән күк иде. Без дә барып төшергән идек. Нәкъ шундый тракторы да бар, нәкъ шундый помидорлар да үсеп утыра. Шулай дип, Мунчали бәйрәменә Чүпрәледән махсус килгән тагын балаларыбыз бар. Алар башкаруында рок-н-ролл дигән биюне карап узыйк әле. Җырчылар, шагыйрьләр генә түгел, бүген хәтта биючеләр дә урыннарыннан кузгалган. Туфан абый бәйрәме бит.
19. You bigger on a trip, what you all come in with a little bit of this and a little bit of that. You can get what you can see what you get, and I bet you get you all a little bit excited. If you need an autograph, honey, I can write it. I got girls, what I'm the limit. Some call Whitney, some call Jenny. I got a girl in Paris, I got a girl in Rome. I even got a girl in the Vatican Dome. I got a girl right here, I got a girl right there, and I got a girlfriend everywhere. I got a girl up on the moon, I got a girl on Mars. I even got a girl that likes to dance with the stars. I got a girl right here, and one right there, and I got a girlfriend everywhere. I got a girl in Paris, I got a girl in Rome. I even got a girl in the Vatican Dome. I got a girl right here, I got a girl right there, and I got a girlfriend everywhere. And I got a girlfriend everywhere. And I got a girlfriend everywhere. Ay молодцы, афарин. Менә нинди талантлы балалар, нинди уңган халык яши Мунчалидә. Бик зур рәхмәт. Һәм Шөпрәледә дә дип өстәргә кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә. Алда да иҗади уңышлар телибез балалар. Мунчалинең иркен болыннары саклый бик күп шәхесләрнең изен. Менә шушы мәшһүр мәктәбендә күрербез без аларның йөзен. Әйе, Туфан абыйның йөзе, рухы яши бүген дә синдә Мунчали мәктәбе. Әйткәнебезчә, Мунчали ул бик күп танылган шәхесләр биргән як. Шуларның берсе Тәтеш урман хуҗалыгының элеккеге директоры, Татарстан Республикасының ат казанган урманчысы, Туфан аганың иң якын дусты булган Халитов Ирфан Исмагыйль улы да бүгенге мәҗлестә катнаша. Ирфан абый, сезгә сүз бирәбез, рәхим итегез, сәхнәгә чакырабыз сезне. Кадерле туганнар, хөрмәтле авылдашлар, кунаклар. Мунчали авылының 500 еллыгын үткәрергә йөргәндә Туфан абый Миңнуллин белән район башына бергә кереп, бәйрәмне үткәрергә рөхсәт алдык. Шулай итеп, Туфан абый Мунчали бәйрәме оештыручыларның берсе. Менә бүген бәйрәмне 10-нчы тапкыр үткәрәбез. Шуның 5 елы Туфан абый сыз үтә. Күренлек драматург, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Туфан Габдулла улы Миңнуллин эшгәмәләре белән халык хәтерендә истә калырга лаек булган көчле шәхесләрнең берсе. Zaman acıların исүгә карамастан туган халкының кайгы хәсрәтен шатлык куанычлар үзенке дип кабул итүче, шунда җырлаучы Туфан ага безнең аксакалыбыз, алып остасыбыз иде дип язды президентыбыз Рөстәм Миңнеханов. Камыҗыларын ярлап килеп, Казанны алган татар халкының мәхәббәтен казанган мәшһүр әдип Туфан Габдулла улы Миңнуллин иҗат ишәнлеге олы дәрәҗәдәге рәсми бүләкләр белән дәүләт тарафыннан да лаеклы бәяланды. Ләкин нәрсә ул рәсми бүләкләр? Башкортстанда бер очрашудан соң татар әбис килеп, Туфан, синмени инде ул, бик күрәсем, тотып карыйсым килгән иде. Хәзер үлсәм дә ярый дип дигән икән. Театр тукталышында бер шибәр ханым килеп, автограф сорагач, кәгазь таба алмый торганда, затлы кофтасының җиңен сузып, языгыз шуңа, мин аны юмый саклармын дип әйткән. Бер яңа татар килеп, мин улыма Әлмәндәр исеме куштым, сезнең озын гомерле булсын дигән. Сезнең спектакльләргә тулымны алып килгән, шунда бер кыз белән танышты да, искиткеч әйбәт килен булып чыкты. Рәхмәт сезгә дигән икән, улының татарлаштырган ана. Монда эшкәрсезлектән чыккан сүзләрне ишетү язучы әдип өчен бөтен бүләкләрнең астын бәхет түгелмени. Туфан абыйның тагын бер әйткән сүзе бар. Мине Мәскәүләрдә, Парижларда зурлап, туган ягымда танымасалар, бик уңайсыз булыр дигән иде. Шуңа күрә җай чыккан сайын туган авылы Мәрәт хуҗага камыл тамагына кайтырга ярата иде. Гел халык арасында бул иде. Истә калганны ул президент, министрлар, алар телендә сөйләшә, гади халык белән гади телдә аралаша иде. Туфан абый белән сөйләшергә, аралашырга бик җиңел иде. Безнең уртак темалар күп иде. Безнең округтан депутат булгач, Тәтешкә яшь кына килгән иде. Тәтешкә килгәч, бер күрешмичә, бер чәшкә чәй эчмичә китми иде. Безнең урманчылар көндә башлап үткәргән конкурсларны бик яратып, кызыксынып карый иде. Беренче тапкыр урман тарып торган тракторны күргәч, трактор бик гаҗәпләнгән иде. Трактор пачканы җыеп беренче агачы бергә туплап тарттырып киткәндә шатыр-шатыр ботаклар, агач башларысына трактор бөтен кешене алгаргыла, чөнки конкурс бит. Вакыт бара. Шунда Туфан абый, монда пәри кешеләре бар дип әйткән иде. Туфан абый кешеле шәхес. Кешеле шәхес иде. Кешеле кешене үзенең җитешмәгән якларын китапка язып чыгара ала, кешегә сөйли ала. Алар турында да Туфан абый миңа сөйли иде. Очрашулар күп булды. Ризык ни куйсаң да шуны ашый санап тормый иде. Кафега, ресторанга барып дисәң, юк, мондагы ризыкта җитә, әйдә сөйләшеп утырабыз дия иде. Туфан абый Мунчалинда үз итте, яратты. Мунчали бик теләп килә иде. Авыл халкы да Туфан абый яратты, хөрмәт итте. Туфан абый ярдәмчел кеше иде. Туфан абый янына бер ханым килә. Сөйләшкәннән соң
Ханым киткәч, Туфан абый үзенә сөйләшеп килә, үзенә сөйләнеп килә. Дус та түгел, туган да түгел, белгән кеше дә түгел, якташ та түгел, әмма ярдәм итәргә кирәк. Туфан абый үзенең безнең арада китүен сизеп торды. 75 яшьлек юбилей үткәргәндә театрда ул әйтте. Менә теге дөньяга китәргә вакыт җитеп бара. Анда нинди багаж белән барамсың дип сөйләп алды. Аның соңгы елларда язылган мәкаләләре шул сау булашуны аңлата. 2012 елның 26 апрельдә Дәүләт Советының утырышы булды. Шунда Туфан абый татар язмышына, теленә, мәдәниятенә кагылышлы искиткеч тәэсирле чыгыш ясады. Ул үткәнчеләргә отчет һәм киләчәккә бер программа кебек яңгырады. Яшьләргә киләчәк булган наказ булып яңгырады. Депутатлар Туфан абыйга заклап кул чаптылар. Туфан абыйны мин Мунчалига алып кайттым һәм шулай Тәтеш районы Улы-Терәш авылына бардым. Мунчалида да, Улы-Терәштә дә Туфан абыйны искә алалар, зурлыйлар, ылылыйлар. Аның рухына дуга кылалар. Олы йөрәкле, мәрхәмәтле авыл кешеләренә мин рәхмәтлемен. Алла Тәгалә сезне дә үзенә шулай зурласын. Мин әйткән ике алда да Туфан абыйның тирән якты эзләре калды. Худайның барлыгына һәм берлегенә инанган кеше буларак, адәм баласының язмышы шулай бик зат, язмышын да шушы бик зат билгели. Миңа бәхетле язмыш була икән, Ходай иҗат юлын сайларга ирек биргән. Театр, әдәбият юлынан киләчәк катлаганда киртәләр очратмадым. Янәшәмдә яхшы кешеләр генә булды. Вакытия кабырулар, сөртүнләр булган икән, адәм баласын күзен ачыбрак йөрергә өйрәтү өчен аларга да кирәк. Без андый малай түгел, без мондый малай түгел. Кая барсак та әрбез күгәргән колай түгел дип язып калдырды Туфан абый. Үзе турында чынын шаянын бергә кушып. Туфан абый авылны бик ярата иде. Улы Мәрәт хуҗага еш кайта иде. Күршендә бер апа, Туфан, син Казанга киткәндә лампочканы сүндермә. Тәрәзәңдә ут янса, сине монда дип беләбез. Күңелебез тыныч дип әйтә торган булган. Менә ул безнең арадан бөтенләй китеп барды. Ләкин утын кабызып калдырды. Әсәрләрендә, мәкаләләрендә, театрлар сәхнәләрендә, театр спектакльләрендә, кылган гамәлләрендә аның зирәк фикерләре безгә васыят булып яна. Туфанда башлап биреп төзелгән Мунчали мәктәбендә бер истәлек һәйкәл булып тора. Туфан абыйның якты истәлеге, изгечләре, язган әсәрләре Мунчалида безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Җаныгыз җәннәттә булсын, Туфан абый. Бик зур рәхмәт, Ирфан абый. Бик зур рәхмәт, сүзләрегез дуга булып барсын. Чынлап та менә Ирфан абый әйткәнчә, Туфан абый зур шәхес иде. Андый шәхесләр ахирәткә күчкәч тә кешеләр күңелендә яшәвен дәвам итә. Туфан абый да бүген дә безнең арада сыман. Калын пыялалы күзлеге астыннан елмаеп безне күзәтәдер кебек. Шулай ук аның кыр тавышы да колакта яңгырап тора. Олы тантанада, мөхтәрәм җәмәгать, Туфан абыйның иң якын, иң кадерле кешеләреннән берсе, кызы, Бөтен дөнья татар конгрессының бүлек мөдире, күренекле журналист Әлфия Туфан кызы Миңнуллина Юнысова катнаша һәм без зур ихтирам белән аңа микрофон тапшырабыз. Рәхим итегез, Әлфия ханым. Исәнмесез, кадерле дуслар, милләттәшләр. Шушы матур көндә, шушы матур урында, матур авылда бергә җыелуыбыз белән мин сезне чын күңелдән котлыйм. Бу бик матур бәйрәм. Һәм аның һәр елда шушлай үтүе, ул үзе бик күңелле, бик күркәм әйбер. Ул алга таба да шушлай дәвам итсен иде. Һәм безнең күңелләребезне һәр вакыт шушлай күтәреп торсын иде. Шушында җыелып, минем әтиемне искә алып, аны хөрмәтләп, искә алуыгызга сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә барчагызга исәнлек, саулык, тормышларыбыз имин, матур булсын, тавыннарыбыз мул булсын, якыннарыбыз сау сәламәт булсын. Иң изге теләктә бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт Әлфия Туфановна. Туфан абыйның рухы шаттырды уйлыйм, чөнки аның балалары, оныклары менә шулай лаеклы рәвештә халкыбызга хезмәт итә. Ә без исә бәйрәмебезне дәвам итеп, менә шушы түбәндәге шигъри юлларны укып узасы килә. Һәм әлбәттә, мөхтәрәм җәмәгать, без Туфан абыйны зурлап, улылап, аның рухы шат булсын дип, кулыбыздагы чәчкәләрне шушы мемориаль такта астына салсак та була. Син үлемсез, Әлмәндәрен кебек, данлы исемең калды җыр булып. Зур эшләрең, якты йөзең калды, килер буыннарга нур булып. Калды дөнья, калды бар матурлык, алсу гөлләр калды болында. Гөлләр арасында былбыл кошлар, алар җырлар синең турыда.
Калды якыннарың, газиз халкың, эш гамәлең, якын дусларың. Китапларда алтын сүзләр калды, онытылмый торган җырларың. Изге эшең, игелегең калды, гүя алсу таңнар балкышы. Халкың өчен үзең, җаның фида, борчыды ил, милләт язмышы. Яндың, көйдең газиз халкың өчен, дус туганның белдең кадерен. Ничә гасыр элек вафат булган изгеләрнең таптың каберен. Тыныч чукла, урының оҗмак булсын, син мөселман, динле, иманлы. Хәтеренә төреп саклар халкың, изге эшең булыр дәвамлы. Бөек туфан, мәңгелек дан сиңа, халык улы, авыл баласы. Ни үкенеч, бигрәк кыска икән, яшәү белән үлем арасы. Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге бәйрәмдә Туфан аганың рухы бик шаттыр. Аны сагынып яшәүче туганнары, дуслары, якташлары бүгенге олы хөрмәткә лаек кешебезне зурлап, изге гамәл кылды. Димәк, онытмадык, онытмыйбыз, онытмаячакбыз. Шактый гына кызыклы очрашулар, сөйләшүләр, фикер алышулар белән шушылай итеп чарабыз ахырына якынлаша. Һәр барчагызга саулык, сәламәтлек, күтәренке күңел, эшегездә дәрт теләп, саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Бәрәкәтле тормышта яшәвегезне теләп калабыз. Һәм әлбәттә бүгенге кичәбезгә нокта куя безнең балалар бию коллективы. Снова мой город, солнце лучах, снова республика в ярких цветах. Сердце открой и следуй за мной, радости вечной сольемся рекой. Ты посмотри на солнце и зажигай со мной руки свои все выше, ярко живи судьба. Вместе со мной танцуй, Казахстан, в небе мечту рисуй здесь и там. Веришь в себя, когда себе к нам. Вместе со мной танцуй, Казахстан, танцуй, Казахстан, танцуй, Казахстан, танцуй, Казахстан, танцуй, Казахстан. Это Казань, ее знает весь мир. Спорт и движение, вот наш кумир. Это весной хотим мы сказать, память о прошлом нам не потерять. Ты посмотри на солнце и зажигай со мной руки свои все выше, ярко живи судьбой. Вместе со мной танцуй, Татарстан, в небе мечту рисуй здесь и там. Веришь в себя, тогда тебе к нам. Вместе со мной танцуй, Татарстан, вместе со мной танцуй, Татарстан, в небе мечту рисуй здесь и там. Веришь в себя, тогда тебе к нам. Вместе со мной танцуй, Татарстан, танцуй, Татарстан, танцуй, Татарстан, танцуй, Татарстан, танцуй, Татарстан. Кыяшлы чүпрәленең нурлы балаларына бик зур рәхмәт. Балаларыбыз җырлап биеп яши торсын. Туфан абый кебек шәхесләребез беркайчан да онытылмас. Бүген сөйләгән барлык сүзләребез Туфан абыйның рухына дуга булып барып ирешсен. Һәм сезгә дә аны онытмыйча шулай кадерләп, искә алып яшәгән өчен Мунчали халкына да зур рәхмәт.